Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Шыршы біз сені сағынып кеттік ел бойы, орман гүзелін рөхсәтсіз кескен үшін штраф яный. Балқып тұрсын, яқты болсын, бүгін олар бәйрәме. Энергетиклар хынәри бәйрәмнәрін белгіләп үтә. Ватанпәрвәрләр исә Мөслим егеті Мөслим кызы проекты турында безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Яңа елны һәркем көтеп ала, шулай да яңа ел бәйрәмен балалар кебек яратучы, көтүче юктыр мөгаен. Капчыклап бүләк алып килүче кыш бабайны ничек инде көтмисең ди. Үзәк Чыршыда утлар кабынуын да зарыгып көтәбез, чөнки әлеге чара яңа елга санаулы гына көннәр калуын искәртә. 17 декабрьдә райондашларыбыз Үзәк Чыршы утларын кабызуның шаһиты булды. Үзәк Чыршы 2нче ел инде район мәдәният йорты каршында урнаштырыла. Узган еллардан аермалы буларак быел Чыршы табигый ылыслар белән дә бизәлде. Тантаналы чарага килгән райондашларны район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Барлык балаларга да, барлык үзебезнең райондашларга да телисе килә. Яңа елда исәнлек, саулык, сәламәтлек булсын иде. Гаиләләрегездә иминлек булсын иде. Һәм бәйрәмнәребез мөбарәк булып, матур иттереп үткәргән насыйп булсын иде. Бәйрәмнәр белән сезне барыгызны да. Азат Әхмәтҗанов Вильдановка 60 яшы тулу уңаеннан район башлыгының рәхмәт хатын да тапшырды. Каршыларны мин күбесе аның Мөслим ягында, Мөслим төбәгендә, Мөслим табигатын төшерәм, Мөслим урамнарын бик матур. Мөслимнәр куйган лайклар миңа нигәдер кадерлерәк алар. Чөнки нәрсәгә дигәндә минем туган яктагы лайклар. Жүрәкләр, рәхмәт сезгә барыгызга да. Якынлашып килә торган яңа ел белән. Бәйрәм бик күңелле үтте. Мәктәп укучылары чыгышыннан соң сәхнәгә кар бабайлар чыкты. Кар бабайлар кар керәгәндә капчык табып алды. Капчык кыш бабайныкы, капчыктагы Тигрҗан яңа ел булып чыкты. Капчык артыннан килеп җиткән кыш бабай Үзәк Чыршыдагы утларны кабызды. Бездә менә гаилә белән чыктык әле. Яңа ел бәйрәменә. Быел Чыршы бигрәк тә матур. Чыршы ылыслары натуральный. Бәйрәм ушы бик матур, бик әйбәт оештырганнар, бик тә күңелле. Балаларыбыз мәктәпләрдән әзерләнеп килделәр, матур иттереп бирергә. Яңа еллар әйбәт кенә мөбарәк булсын, бөтенебез сәламәт булыйк, матур яшик. Сегодня мы собрались на нашу елочку открыть, и очень долгожданный этот праздник, все рады. Замечательный праздник, чтобы он у нас был счастливый и хороший. Районыбыз үзәгендә үткән матур бәйрәмдә булуыма мин бик шатмын. Әлеге яңа ел атмосферасы бүтән кешегә күтәренке кәеф бирә. Киләсе яңа елларда шулай ук матур, күңелле булып үтсен инде. Уйнадык, таулар шуда, кыш бабайларны күрдек. Кыш бабайга хат яздыңмы соң, бүләк көтәсеңме? Әйе. Бүләкләрне көтәм. Ә нинди бүләк сорап яздың? Әйтергә ярамый. Бәйрәм концерт номерлары белән дәвам итте. Балалар тавышуда, атта, понида йөрде, милли йортлар тәм-тәм белән сыйлады. Олысы кешесе рәхәтләнеп күңел ачты. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Яңа ел бәйрәмен чыршысыз күз алдына да китереп булмый. Бу көннәрдә күпләр чыршы визитик, тере чыршыны үз белдеген белән кисәргә ярамый. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Бәйрәм якынлашканда күңелләрдә ниндидер мөгъҗиза буласына яшерен бер өмет барлыкка килә. Урман гүзәле әйтерсең, бу хыялларны канат итәргә сәләтле. Бу чорда урманнардан чыршы кисү, чыршы урлау очраклары булуын да хәбәр итә урманчылар. 20 декабрьдән башланабызның чыршы операциясе. Урман мастерлары чыгачак участковыйлар белән рейдларга штрафлар караган бик күп кенә. Чыршы операциясе 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Рейдлар вакытында тоткарланган, законсыз төстә агач кискән кеше урманга килгән зыянны капларга да тиеш була. Өегезгә урман гүзәлен алып кайтып куям дисәгез, законсыз төстә бу гамәл өчен 3000 сумнан алып 4000 сумга кадәр штраф каралган. Кешеләр өйләренә урманнардан бары тик аунак агачларны гына алып кайта алалар. Аунак агачлар дигәндә көчле җил, буран яисә күпләп кар яу нәтиҗәсендә җиргә сынып төшкән агач кәүсәләр, ботаклар күз алдында тотыла. Урманда бензин пешкысы яисә үз йөреше техник белән чыршы кисүчеләргә штрафтан тыш җинаять эше дә кузгатылырга мөмкин. Шулай булгач, тәмле чыршы исен өйдә түгел, ә урманда исенә кулайрак килеп чыга. Мин елда ясалма чыршы куям. Бу чыршының да ние бик катлаулы. Улым армиядан кайтканда алган им. Шуннарысын куям да куям рәхәт. Олай урманнардан без запрос алган юк. Шушлай миңа, шушлай рәхәт. Ел сайын матур иттереп куям. Искусственный елкалар саталар бит.
И ишине можно куярга искусственная елка? Ну, біздің ишколдында елкалар, аларны бизибіз. Елка кесмейбіз орманда. Веточкалар коябыз, мотор итеп. Бәйрәм өчен чыршыларны законлы төстә районның урман участогынан сатып алырга була. Ләкин чын чыршыга альтернатива буларак ясалма чыршылар да бар бит әле. Үй турын нинди чыршы бизәячәген һәркем үзе сайлый. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Янгын куркынычсызлыгы һәм гадәттән тыш хәлләр комиссиясының киңәйтелгән утырышы үтте. Утырышны район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин алып барды. Яңа ел якынлаша. Бу шәхси йортларда һәм оешма предприятиеләрдә электр көчәнеше дә арта дигән сүз. Чөнки гадәттә электр приборларыннан тыш гирляндалар һәм чыршы бизәү өчен кулланылучы башка җайланмаларда эшли башлый. Димәк, янгын куркынышы да арта. Юридическим лицам ИП без образования ИП с платежной автозаправочной станции комплексно исключить использование электрических гирлянд, запрещение реализации практических изделий детям, не достигшим совершеннолетия. Балалар бу чорда гадәттә салют фейерверклар, петардалар белән уйный башлый. Югыйсә фейерверкларны, петардаларны дөрес кулланмау нәтиҗәсендә пешүчеләр дә, имгәнүчеләр дә аз түгел. Шуны күздә тотып, янгынга каршы махсус режим кертелде. С 20 декабря текущего года по 9 января 2022 года на территории республики особо противопожарный режим. В период действия особого режима установить запрет на использование пиротехнических изделий 1-3 класса опасности, за исключением гигантских огней, лопушек. Кагыйдәләрне бозган өчен штраф яный. Шуның өстенә махсус режим вакытында штрафларның күләме арта. Гражданнарга 2-4 мең сум штраф каралган. Вазифадагы затларга ул 15 мең сумнан 30 мең сумга кадәр тәшкил итә. Юридик затларга 200-400 мең сум штраф каралган. Янгыннарның төп сәбәбе янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәү, пиротехник эшләнмәләрен дөрес кулланмау. Шунысын да әйтергә кирәк. Быел җирлегебездә узган ел белән чагыштырганда янгыннар 3 тапкыр күбрәк булган. 123 санлы янгын сүндерү бүлеге җитәкчесе урынбасары Альфир Гайзетдинов янгынны кисәтү өчен кагыйдәләрнең төгәл үтәлүе кирәклеген искәртте. 2128 извещатель куйга кешек 1009 ихатага. Бүгенге көндә безнең бу елда 1875 извещатель 887 үйгә. Утырышта бәйрәмнәр чорында юлларны чистарту, су, электр энергиясе һәм зәңгәр ягулык белән өзлексез тәэмин итү турында да сүз булды. Эчке эшләр бүлегенә җәмәгать урыннарында иминлекне тәэмин итү бурычы куелды. Римма Авзалова, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бу атнада террорга каршы көрәш комиссиясының да утырышы узды. Сөз бәйрәмнәр кышкы каникуллар чорында иминлекне тәэмин итү хакында барды. 22 декабрьдә энергетиклар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Мөслим электр шелтәрләрен Кәрим Сәлимгәрәев җитәкли. Аның кул астында бүген 44 кеше хезмәт куя. Мөслим электр шелтәрләренең эшчәнлеге һәм киләчәккә планнары турында алдагы сюжетта. Җирлегебезне электр энергиясе белән өзлексез тәэмин итү Мөслим электр шелтәрләре карамагында. Быел ремонт эшләре дә шактый булды. Яңарыш һәм аэропорт микрорайоннарында яңа линиялар сузылды. Яңа абонентлар өчен барлыгы 6 километр озынлыкта яңа линия булдырылды. Быел зур объем эшләр эшләнмәсе дә, байтак кына эшләр техприсоединение буенча эшләнелде. Мәлләтамак, Варашбаш, Каенсаз авылларында ремонт эшләре эшләнде. 400 вольт линияларда, шулай ук 10 киловольт линияларда Наратасты Мәлләтамак авылларына баратан линиялар эшләнде һәм Михайловка тәэмин итән линияда капремонт эшләре эшләнде. Абонентлар саны да елдан-ел арта бара. Бүгенге көндә 8050 физик затта, 8340, 350 юридик затта, 1174 счетчик исәпләнә. Җирлегебездә 303 КТП эшли. Шуларның 4-се быел төзелгән. План буенча инде счетчиклар 922 штук куелара каралган. Без алыштырабыз инде аларны. Быел сорога чыккандарын, җитмәгәннәрне инде быел поверка үткәрелде. Безнең хезмәтебез инде бик күп җаваплылыкта инде. Ут булмаса телевизорларда эшләмәй, бернинди мөмкинлек булмаячак. Районда төрле вакытлар була, төнлә дә чыгып китә, авариялар булган очракта инде. Коллектив бик тату эшли, бер-беребезне аңлашып, алай барыбыз да тәртиптә, тәртип белән эшлибез. Үзебезнең эшне җиренә җиткереп башкарабыз.
Быйыл энергетиклар яңа һөнәрдә үзләштергәннәр. Ремонт эшләре башкарганда электриклар 10 киловатт линияларны сүндермичә генә эшли башлаганнар. Моның өчен алар Зәй шәһәрендә махсус укулар үткән. Энергетиклар тәүлек дәвамында кизү тора. Бу бик җаваплы пост. Яшәешебезне утсыз күз алдына да китереп булмый бит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мәдәният темасы. Районыбызда китапханәсендә даими төстә төрле чаралар оештырыла. Аларның күбесенә укучылар Пушкин картасы нигезендә кертелә. Шундый чараларның берничәсе турында алдагы сюжетта. Китапханәдә татар халкының гырыф-гадәтләренә, милли киемнәренә багышланган кичә узды. Кичәне китапханәче Фәридә Әхмәтҗанова үткәрде. Ул милли киемнәрнең үзенчәлеге турында сөйләде. Безнең китапханәбездә бүген Пушкинская карта кысаларында шушындый менә татар халкының милли киемнәре, милли бизәкләренә багышланган шундый күркәм чара уза бүген. Туган якны өйрәнү музее хезмәткәре Йолдыз Зәкиева милли киемнәр турында аңлатма бирде. Район мәдәният йорты хезмәткәре Эльвира Гәрәева баш киемнәре турында мәгълүмат бирде. Эльвира Илфатовна калфак чигү, яулык бәйләү серләре белән дә уртаклашты. Пушкинская карта кысаларында бик күп мероприятиялар үтә, без анда еш кына катнашабыз. Безнең гомер сәхнә китапханәдә узган икенче чара шулай дип аталган иде. Кичәдә сүз театр сәнгате турында барды. Район мәдәният йорты режиссеры Синара Яббарова театр сәнгатының үзенчәлеге, бу өлкәдә эшләүче якташларыбыз турында бәян итте. Монда инде безнең театрның тарихы сөйләнелә. Соңгы араларда безнең китапханәбездә инде чаралар бик актив үтә. Безнең чараларыбызга инде барлык райондашларыбызны, балаларыбызны көтеп калабыз. Кичәгә Метрей балалар театрына йөрүчеләр дә килгән иде. Әлеге театр мультфильмнарда төшерә, конкурсларда җиңүләр дә яулый. Рәхмәт инде үзә китапханә хезмәткәрләренә шушындый матур чара оештырганнары өчен һәм инде шушындый балалар өчен чаралар күбрәк булсын иде дип теләп калам. Кичә сәхнәләштерелгән күренешләр җыр-биюләр белән үрелеп барды. Укучылар әлеге чараны бик яратып кабул итте. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Тагын бер мәдәни чара. Туган якны өйрәнү музеенда үзенчәлекле күргәзмә эшли. Анда Гөлүсә Мустафинаның курчаклары урын алган. Күргәзмәне безнең коллегаларыбыз да тамаша кылып кайтты. Туган як музеенда Гөлүсә Мустафинаның кул эшләреннән күргәзмә эшләде. Музей хезмәткәрләре курчак остасы белән мастер-класста үткәрде. Мөслим урта мәктәбе укучылары Гөлүсә апаның курчакларына чын мәгънәсендә гашыйк булдылар. Беренче курчакны яңа усы балалар бакчасында уенчыклар эз булу сәбәпле ясый башладык без аның ни белән, заведующий белән, Валя белән. Тукымалар кибетендә йөрүгә яратам мин. Шул тукымаларны тотып карап, бизәкләренә карап, шундый курчаклар ясап була икән дип уйлыйм да инде икенче көнне тотынам ясарга. Курчак яратмаган кызлар юк инде ул. Рәхмәт әйтәсем килә Гөлсә апага, аның нык матур курчаклары чыга, нык ошады миңа, рәхмәт аңа. Гөлүсә Патилда курчакларын һәм биек аяклы курчаклар снежкалар тегә. Аларны күпләр большеножка дип тә йөртәләр. Курчакларны тегәргә ул компьютердан карап үзлегеннән өйрәнгән. Бер заман туйга кәләш белән кияү курчагы ясарга бирделәр дә инде. Кызын ясадым инде, егетне ясарга берничек тә чәчен китереп чыгарып булмый моның. Аннан курчакны тоттык та парикмахерскийга киттек. Гөлүсә апа кул эшләрендә табигать бизәкләрен кабатларга, табигый төсләр кулланырга тырыша. Бу атнада ул тагын 3 курчак ясап өлгергән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 17 декабрь көне яшьлек спорт комплексында бадминтон ярышлары үтте. Ярышлар Мөслим егете, Мөслим кызы проекты кысаларында оештырылды. Бадминтон ярышларында район мәктәпләренең 7-8 сыйныф укучылары катнашты. Ярышларны район советының аппарат җитәкчесе Ринат Гатипов ачты. Бүген эшләп килүче Мөслим егете һәм Мөслим кызы проекты да бу әлбәттә сезнең үзегезнең киләчәк үсешегездә үзенең зур урынын алыр. Сез бер вакытта да кая гына китсәгез дә үзегезнең Мөслим язуын, Мөслим исемен бер кайчан да кыенсынмыйча, бары тик аның белән горурланып кына үзегезнең күкрәкләрегезне киереп, башларыгызны һәр вакытта өстен күтәреп, Мөслим өчен сөйләп йөргә язсын. Бу көнне спортны үстерүгә нәтиҗәле өлеш керткән физик тәрбия укытучылары да бүләкләнде. Югары нәтиҗәләргә ирешкән спортчылар тәрбияләгән өчен Михайлов урта мәктәбеннән Марат Габидуллин, Олы Чакмактан Сирена Фәсхиева һәм Мөслим гимназиясеннән Дамир Шәйхетдинов район башлыгының рәхмәт хатларын алдылар. Россия беренчелегенә ярышларда призлы урыннар алган егет-кызларга да бүләкләр тапшырылды. Бу ярыш инде Мөслим егете, Мөслим кызы проект кысаларында ярыш бик әйбәт оештырылган.
Нәрсәй тәшкиле алда да шушы проект буенча тагын җиде ярыш бар. Аларда бик оештан төштә үтәр дип ышанып калаш килә. Мондый спорт заллар безнең буш торырга тиеш түгел. Һәрвакыт монда яшьләр, олы яшьтәге, өлкән яшьтәге кешеләр шөгыльләнергә тиеш. Мөслим егете, Мөслим кызы проекты 2-11 сыйныф укучыларына адресланган. Ул үз эшенә берничә юнәлешне ала. 7-8 сыйныфлар спорт юнәлешендә эшли. Без инде мәктәпләребездә керттек, яңа проект буенча эшли башладык. Бу проектның бик матур исеме Мөслим кызы, Мөслим егете. Һәм бу проектның максаты гомумән мөстәкил тормышка һәр яклап әзер булган чыгарылыш сыйныф укучысын әзерләү. Спорт юнәлеше сәламәт яшәү рәвеше алып баруына, балаларны спортка тартуны максат итеп куя. Бадминтон ярышлары да әлеге юнәлеш кысаларында оештырылды. Киләсе елга чыккач, январларда булачак лыжные гонки. Егетләр 2 километр, кызлар 1 километр йөгерәчәкләр. Аннары соң инде безнең була yüзү. Анда инде 50 метр yüзәчәкләр кыз кешедә, егет кешедә. Аннары соң инде безнең инде көннәр уже китерә башлагач, инде безнең инде уже урамга чыгабыз. Анда инде стадионда йөгерү, сикерү, прессны вакытка үткәрү. Шундый дисциплиналар булачак инде. Инде 25 майда инде без менә последний звонокка килергә тырышабыз инде шушы нинең Мөслим кызы, Мөслим егетенең бүтән итогын инде. Мин менә бадминтонга йөрим, настольный теннисны тоже яратам. Бу атнада Әлмәткә барабыз бадминтоннан һәм уңышлар яуларга бик өметләнәм. Без Улы Шахмат мәктәбеннән килдек. Без бадминтон белән дәресләрдә дә, кайчакта кружокларда да шөгыльләнәбез. Бүген без ярышта җиңәргә киттек. Бадминтон ярышлары 4 кортта барды. Аерым майданчыкта ГТО нормативларын тапшыруда оештырылды. Спорт ярышлары моның белән генә шикләнмәячәк. Алар киләсе елда да дәвам итәчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Тамчы йөзү бассейнында йөзү ярышлары узды. Гади ярыш түгел, ГТО нормативларын тапшыру бәйгесе иде бу. Бәйгедә район мәктәпләренең 1-нче сыйныфыннан 9-нчы сыйныфына кадәр укучы 94 бала катнашты. Спортны һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаучы ГТО нормалары кабаттан тормышыбызга әйләнеп кайтты. Бассейнда йөзү ярышлары 4 яшь баскычы буенча алып барылды. Бүген көндә безнең бу ярышта 20 укучы катнаша. Беренче белгәнегезчә ГТО нормативы ступеньләргә бүленгән. Беренче ступеньгә 8 яшьлекләр, аннан соң 9-10 яшьлекләр, икенче ступень. Шулай итеп 4-нче ступеньгә чаклы безнең бүгенге ярышта укучылар тапшыралар ГТО нормативларын. Бу ярышларда нормативны бер генә бала тапшыра алмады. 2 укучы көмеш, 4-се бронза, калганнары алтын күкрәк билгесенә ия булдылар. Мөслим гимназиясе, Михайловка һәм Улы Шакмак мәктәпләре, спорт мәктәбе укучылары бәйгедә аеручы активлык күрсәтте. Җиңүчеләргә район ГТО үзәгенең мактау грамоталары һәм медальләре тапшырылды. Мин бу бассейнга 3 месяц йөрим инде. Миңа ошый монда йөрү. Бассейнга уже 3 елдан артыграк йөрим. Бүген җиңәсе килә. Миңа йөзәргә бик ошый. Йөзәргә яратам. Минем тренер Алмаз абый. Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Нептун һәм Тамчы бассейннарда бүген 6 тренер классында 116 бала шөгыльләнә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Бездән аерылмагыз, исән-имин булыгыз.
медиа газета журналларына язылган өчен хар күри торган җайланма, телевизор һәм башка бүләкләр от. Иң зур бүләк шифалы су Ижмин водага 2 кешелек юлама. Гаризалар бу елның 22 октябрьнан 2022 елның 21 гыйнварына кадәр кабул ителә. Бүләкләр уйнату 2022 елның 11 февралендә узачак. Газета журналларга почта бүлекчәләрендә, шулай ук Татмедиа сайтының подписка бүлегендә язылырга мөмкин. Акция турында мәгълүмат tatmedia.ru сайтында. Реклама. Яшь чикләве 16+. Мой верный друг, мой враг коварный, мой царь, мой раб, родной язык, мои стихи, как дым алтарный, как вызов яростный, мой крик. Авкирдеви мерхненди арсематненди, тон максет патят. Мерхнень арсематнень, аш кордайк вайфт, тонь аралак шамайк, изяра ульнень вайфтама, и колсек мольнень лама вайфт. Юректаренет южгунамже, шомак ден шолп юг влакат, но їк тевесе ден шогала, по чоламу шочеш адак. Але часто радістю вимучений, чи тихою насолоджений тугою, я марно чекав, щоб був співзвучний, з душею тремтячий відгомін твій. А так муанак мамтін, ані мольха моріт етапанай. Бне Ісраїль лохмім, негет елім паганім. Азгам ані кмоем, лойватер лелахем. Синедр засан, манжан тиге жук, кеске гун раес, эп әмірлехре, азам жеевер, пағынзам мана, ешавр астыра, келдузанне. Кілізбор байлыкты, кепаратек аслымын куриско, базишкиско, даслу кутны кылды, күжім люка, мондашны, мынышко. Жеңсәм дә мин, яки жеңілсәм дә бары бір олларыңда башым ем. Үш алдың син, әммә құтқардың син. Синең дөньяң, минем яқты үйем, ә тауышың баш ішімда түбән. Твоя судьба зависит только от твоих решений, и принимая их, не стоит торопиться. Просто знай, что впереди обязательно загорится зеленый свет. Стоять! Не с места. Звонили из школы. Ты арестован. То есть наказан. Все сказанное тобой будет использовано против тебя в суде. То есть перед мамой. Марш в угол. У меня есть право на один телефонный звонок. У меня есть право на один телефонный звонок. Папа, это тебя. Специалисты телефона доверия окажут психологическую помощь родителям и их детям. Воспитывать сложно, позвонить легко.
Мин яши камчылап, хәтерең кисәрлек. Күкләрне күкрәтеп инәләм. Әй дөнья, бәгырең исәнме? Мин буран, аклыкка күмәргә маташу, тормышның карасын. Юк, шәфәгъ-фыгы түгел ул. Кул сузым бу яшәү һәм үлем арасы. Мин тау, мин шундый таптын тау. Дәшмимен. Тынлык ул горурлык асылда. Инанам, сирәкләр тоячак йөрәге тибүен табаны астында. Мин урман, кайын даймән дә җилдән һәм туң җирдән сыгылган, бөгелгән, сынмаган. Тирәндә тамырлар, тармаклы, һәм еллар, маңгайга уелган сырларда. Мин диңгез, ярына сыймыйча дулаучы, күпменең җан зарын тыңлаучы. Шуңамы язмышның нәкъ үзе шикелле мин тозлы. Мин тозлы. Мин тозлы. Мин ачы. Мин яңгыр, шифалы. Җир чатнап ярылган чагында ярасын ямаучы. Яшеллек сутына үрләүче яшәү, мин яшәүнең яңасы. Мин кояш пешереп, ишеңдә җан барын исеңә төшереп янучы. Яшәү пыску һәм шушу түгел дим. Яшәү гел дөрләү һәм ачу. Мин тузан, бөртек. Һәм менә бер көнне эземдә булмаган шикелле бу җирдә җуелыр исемем һәм телем. Җуелыр бөртекләп җыелган сүз тәме. Гаять кемдә соң? Синдәме, миндәме, илдәме? Мин җавап таба алмам, әй, янам ут булып. Юк, яхшырак димим мин үземне. Ни бары эчендә шартлардай зур вулкан йөртүче, бөтенләй башкача бер кеше. Әйтерсең мин бүре, көтүдән аерым йөрүче мин кеше. Габгади, бик көчле, бик көчсез. Тау төсле җир, төсле су, төсле ут, төсле бер кеше. Яңгырда, давылда, кояшта җанында мин тере бер кеше. Үзендә бер галәм йөртүче, дөньяны ак кара итүче, мәңгелек яшәеш көтүче һәм яшәп туймыйча китүче.